Hayırlı kеш, qadrli dostlar. Бүгінгі кешебізні башлайбыз, әйдәгіз. Бүгінде біздің бик қызық қонақларны бик күтіп қалабыз. Бұл біздің штаб татар үйінде. Бұл енді біздің соңғы кеше, апрель айында. Һәм аннары енді зор бәйрәмләр була. Май айыннарда бұл біздің тамамлану кешесі. Бүгін бізде бик танылған кызлар килде Казаннан. Алар бик узак монда киләм дип язганнар иде миңа, һәм менә инде без бүген шундый кичәне уздырырга булдык. Безнең бүген кунакта җырчы Мадина Гайнуллина и Илюза Аминова. Так что готовьтесь, у нас сегодня будет все только на татарском языке. Әйдәгез инде сүземне безнең кунакларга бирим. Һәм башлыйбыз. Беренче татар коуч Илюза Аминова Россиядә гына түгел, бөтен җир шарында үзенең исемен, беренче татар исемен, беренче татар коуч исемен рәсмиләштергән, патентлаштырган бердән-бер эксперт Илюза Аминова бүген Мәскәүдә, штаб татарда. Сезнең каршыда алкышлар, дуслар. Һәм инде әлбәттә Татарстанга мин инде үзем генә килмәдем, алып килдем үзем белән искиткеч, талантлы җырчы гына түгел, дуслар. Аның иң төп исемен әйтәсе килә, ул да булса Татарстанның ат казанган артисты, Әлмәт дәүләт драма театры артисткасы Мәдинә Гайнуллина, дуслар. Һәм шулай ук зур рәхмәт, һәм шулай ук безнең белән бүген кич дәвамында барлык безнең чыгышларыбызны, сезнең чыгышларыгызны матур итеп төшереп барачак минем ассистентым, Татарстаннан искиткеч матур кыз, ул да булса Гүзәл Аминова, дуслар. Дуслар, менә без бүген инде Гөлнара да әйтеп үтте, без бүген бары тик татар телендә генә сөйләшәчәкбез. Бүген биредә бик күп татар сүзләре, бик күп татарча аралашу, бик күп татарча сораулар, бик күп татар теле булачак. Нәрсә турында бүген сөйләшәбез? Менә инде Гөлнара да аны әйтте. Бүген сездә булачак психологик темага тренинг. Димәк, бүген мастер-класс, без сезнең белән күнегүләр эшләячәкбез. Бу күнегүләрне мин сезгә алып барачакмын, һәм шулай ук безнең Мәдинәбез ягыннан бу күнегүләр барысы да шигырь һәм җырлар белән сезгә матур итеп биреләчәк. Без бүген чын мәгънәсендә сезнең күңелегез турында сөйләшәбез, һәм сезнең күңелегездә нәрсә икәнен беләчәксез. Сез, егетләр, татарча яхшы аңлыйсызмы? Искиткеч, кайсы яктан? Нижнекамск. Түбән Кама. Мин Ярчалыдан. Татарстан Ярчалы, безнең күрше шәһәр. Без бик шат сезне биредә очратуыма. Дуслар, димәк, иң беренче әйтегез әле миңа, психология темасы хәзерге вакытта дөньяда бик киң тарала. Бик күп психологик сез китаплар укыйсыз, бигрәк тә кызларга мин мөрәҗәгать итәм инде. Бик күп видеолар карыйсыз, тренинглар узасыз. Әйтегез әле, менә безнең арада дип әйтәм инде 3 категория кеше. Беренчеләре аның психологларга йөриләр һәм психологларның ярдәм итүенә ышаналар. Беренчеләре. Икенчеләре гомумән ышанмыйлар. Психологлар ярдәм итми дип уйлыйлар. Һәм өченчеләре скептиклар. Алар өчен менә дөресен әйткәндә бу берникадәр юк. Әйтегез әле, беренче, миңа кул күтәрегез. Поднимите руки, кто вообще верит в психологию и ходит к психологу. Ходят по психологам, так скажем. Поднимите руки, кул күтәрегез әле. Зур рәхмәт. Кемнәр икенче вариант? Гомумән психологка ышанмыйлар, бармыйлар, йөрмиләр. Каршы аңа. Кто против? И не ходит. Һәм өченчесе скептики, вообще ышанмыйлар. Ничектер теге ышанмыйлар түгел, 50-50, так скажем. Менә ансы инде бару, беренче вариант. Кирәк чакта, димәк, беренче вариант. Яхшы. Менә шундый безнең 3 категория кеше биредә урнашкан. Шулай да әйтегез әле, менә без тормышта сезнең белән яшибез дибез. Яшибез һәм инде тормыш алып барабыз дибез. Менә шул яшәү өчен, тормыш алып бару өчен безгә нәрсә кирәк? Для существования что нам нужно? Энергия. Мәхәббәт. Иң беренче мәхәббәт.
Һәм менә Аиданың җавабы иң дөресе, безгә кирәк энергия. Һәм менә без бүген шушы энергия турында сөйләшәчәкбез. Һәм сөйләшүебез безнең бик күп булачак. Сөйләшү турында иң беренче әлбәттә Мәдинә Гайнуллинадан бер матур шигырь, аннан дәвам итәбез. Хәерле кич, безнең кан кардәшләребез. Хәерле кич, хөрмәтле татар милләтеннән булган кешеләр, шәхесләр, туганнар дип әйтәсе килә сезгә. Менә безнең бүген җыелуыбыз сезнең белән аралашасы килде, сөйләшәсе килде. Без шундый горурланабыз, әле татарларыбыз бар. Без бергә һәм без бер-беребезне туеп һәм очрашып яшәргә тиешбез. Сезгә мин Венера Махмутованың шигырен сөйлисем килә. Кем беләндер сөйләшәсем килә. Поговорить хочется по душам. Примерный текст. Кем беләндер сөйләшәсе килә. Озак итеп, җайлап, аңлашып. Шул берәүнең бик тәтлисең, кочып алганлыгын яратып. Юк, ясалма түгел, чын күңелдән. Болай гына түгел, яратып. Төпле киңәш, кирәк сүзләр белән бергә уйларыңа кереп адашып. Синең белән бергә чыгу юлын эзләп таба торган ул булсын. Серләреңне җилгә чәчми торган ышанычлы, ныклы җан булсын. Каян табыйм шундый ул берәүне? Ничек белим нәкъ ул икәнен? Кайчагында йөрәк тә ялгыша, хата булып куя көткәнең, күңелне бушатасы килә. Тулып ташкан савыт чайпала, бик күпләргә ышанычың бетсә, нәкъ тә шулай җаның айкала. Күңелне бушатасы килә. Кем беләндер сөйләшәсе килә. Кем беләндер сөйләшәсе килә. Рәхмәт. Сөйләшәсе килгән кешеләр, ул әлбәттә сез. Һәм менә чыннан да без бүген сөйләшәбез яшәү турында. Әйтегез әле миңа, яшәү. Нәрсә ул сезнең өчен яшәү? Сезнең өчен яшәү нәрсә ул? Җавап бирегез әле миңа. Нәрсә ул сезнең өчен яшәү? Без яшибез дибез. Үзеңнең яраткан шөгылеңне табу. Исемегез ничек сезнең? Рания. Бик шат кайсы яктансыз? Чирмешән, Татарстан, субханалла. Әйе, ой, искиткеч, Рания. Димәк, үзеңнең яраткан шөгылең белән шөгыльләнү яшәү, тагын нәрсә ул яшәү? Менә без яшибез дибез. Жить. Что такое жить? Нәрсә ул? Кемнәр аңламый? Искәндәр. Әйт әле миңа, что такое жить для тебя? Жизнь. Я себя осознаю, значит я жив. Осознание себя, ул значит жить. Яхшы тагын. Әйдә, сезнең өчен. Яшәү. Рус телендә әйтергә дә ярый. Радоваться, получать удовольствие. Димәк, сөенү, рәхәтлек яшәүдән алу, бу яшәү тагын. Тагын нәрсә ул яшәү? Балалар. Нәрсә балалар? Балалар үстерү яшәү тагын. Әйтегез әле, менә сез, менә мин басып торам. Һәм мин исән, мин яшим. Бу яшәүме соң? Яшәү. Сулау яшәүме? Менә сез ашап утырасыз, яшәүме? Аралашу яшәүме? Шул ук вакытта Илдар Малисимегез? Илдар. Сез әйттегез бая бер сорау биргәчтә, нәрсә дидегез әле сез? Нинди җавап бирдегез? Мәхәббәт. Әйтегез әле, мәхәббәт ул яшәүме? Әлбәттә яшәү. Любовь, хис, эмоцияләр яшәүме? Һәр мизгел ул яшәү. Димәк, менә сез күрәсезме ничек? Сулау, ашау, эчү, әйме, үзеңне менә мин материя тую яшәү. Шул ук вакытта мәхәббәт, хис, эмоцияләр, тәмен тую яшәүнең балалар үстерү нәрсә ул? Яшәү. Яшәү, дуслар, ике төрле бара. Бар тупас яшәү, тупас энергия белән яшәү. Ул да булса менә Рания ашап утырамы? Ул тупас энергия белән яши. Тупас энергия ала үзенә, грубая энергия. Әйме, грубая энергия через пищу.
Есть тонкая энергия. Тонкая энергия через что? Нәрсә аша бар? Әлбәттә, хисләр, эмоциялар. Менә нечкә энергия, тонкая энергия через любовь, менә чувства, эмоции. Это тонкая энергия. А вот пища, ашау, сулыш, әйме. Менә ансы инде безнең грубая энергия дип әйтәбез. Любовь, это тонкая энергия, любовь. К еде булса да любовь ведь. В первую очередь любовь. Еда, потом употребление еды, это уже грубая энергия. Понимаешь? Демәк, ике төрле. Бездә энергия бар, ике төрле. Бар нечкә энергия, мәхәббәт, эмоциялар, ярату һәм башкалар. Һәм инде менә һаман Ранияга карыйм, чөнки ул ашый. Умничка. Аша зинһар Рания. Мин шул хәтле сокланып карап, яме. Ашагыз. Һәм инде тупас энергия. Гомумән яшәүне тормышка ашырабыз ике төрле. Менә мин сезгә хәзер тормышка ашыруны әйтәм яшәүне. Рус телендә дә әйтәм, һәм татар телендә дә әйтәм, һәм сезгә сораячакмын. Какой вариант ваш? Яшәү безнең белән бара, жизнь происходит с нами. Икенче вариант. Яшәү безнең аша бара, жизнь происходит от нас. Два варианта жизни на земле. Жизнь происходит с нами, жизнь происходит от нас. Әйтегез әле миңа, у кого первый вариант? Жизнь происходит с нами. У кого первый вариант? У кого второй вариант? Жизнь происходит от меня. Искәндәр, әйт әле зинһар өчен, ничек син моны аңлыйсың? Как ты понимаешь, жизнь происходит от меня? Мне кажется, здесь два разных подхода, которые свидетельствуют о том, как ты воспринимаешь жизнь относительно своих действий. Либо жизнь влияет на тебя, либо ты влияешь на жизнь. Искәндәр, я беру вас моим ассистентом. Уже, да, как соведущим моих выступлений, Искәндәр. Чөнки это было просто... Единственное, вам нужно будет научиться разговаривать на татарском. Вот, менә самое меньше там осталось, Искәндәр, татарчаны өйрәнсәң, мин сине алам үземә. Дөрес, Искәндәрнең фикере иң дөрес 100%. Ул әйтә, тормышка карашың сине билгели. Димәк, яшәү минем белән бара, жизнь происходит со мной, и яшәү минем аша бара, жизнь происходит от меня. Тормышта ул төрлечә безнең шын мәгънәсендә проявляется дип әйтәм инде, күренә. Без кайдадыр жизнь происходит с нами, мәсәлән, до 30 лет, можно сказать, 30 яшемә хәтле яшәү минем белән барды. Миңа әниемнәр әйттеләр, менә шушы яшьтә син укырга керәсең. 11 класска хәтле укыйсың. 22 яшеңдә кияүгә чыгасың. Менә бу егетне сайлыйсың, аңа кияүгә чыгасың. Бер артлы балалар табасың. Нет, жизнь происходила со мной. Да, Ильдар, жизнь происходила со мной. По указке почему-то. Кемнеңдер әйтүе буенча мин алып бардым. Әйме тормышымна. Һәм көннәрдән бер көнне мин хәл иттем дә, Искәндәр, әйме? Хәл иттем һәм үзем хәл итә башладым. Ничек миңа яшәргә? Ничек уйлыйсыз? Кайсы вариант сезнең хыялларыгызга алып бара? Беренче вариантмы, икенче вариантмы? Икенче вариант. Когда вот жизнь происходит от нас, мы идем к цели, мы идем к мечтам. Менә без бу турыда сезнең белән бүген сөйләшәбез чын мәгънәсендә. Димәк, безнең хыялларыбызга тизрәк алып барып җиткерә, кайчан яшәү безнең белән бара. Менә шушы өлештә Мәдинә, минем сине чакырасы килә. Гомумән кешеләр турында, кешенең эчке кичерешләре турында шигыреңне укып китәргә һәм шушы өлештә мин сезне сорар идем, берникадәр күңелегез белән алдагы күнегүгә киләнергә, настроиться следующему упражнению во время стихотворения, которое сейчас вот вам прочитает Мәдинә. Бу шигырь, дуслар, Илмира Җәлилованың Татарстанда гына түгел, татар дөньясында танылган шагыйрәбез Илмира Җәлилова тарафыннан язылган шигырь, һәм инде Мәдинәбез халыкара татар сүзе конкурсында, бәйгесендә әлеге шигырьне укып җиңүче булды һәм менә бүген сезнең каршыда да ул аны укыячак. Рәхимет, Мәдинә. Мен яшен камчыла
хәтерең кисәрлек. Күкләрне күкрәтеп инәләм, әй дөнья. Бәгырең исәнме? Әй дөнья. Мин буран, аклыкка күмәргә маташу тормышның карасын. Юк, шәфәг фыгы түгел ул, кул сузым бу яшәү һәм үлем арасы. Мин тау, мин шундый тып-тын тау, дәшмимен. Тынлык ул горурлык асылда инанам. Сирәкләр туячак, йөрәге тибуен табаным астында. Мин урман, кайын дәймән дә җилдән һәм туң җирдән сыгылган, бөгелгән, сынмаган. Тирәндә тамырлар, тармаклы һәм еллар, маңгайга уелган сырларда. Мин диңгез, ярына сыймыйча дулаучы, күпменең җан зарын тыңлаучы, шуңамы язмышның нәкъ үзе шикелле мин тозлы, мин ачы, мин тозлы, мин ачы, мин яңгыр, шифалы, җир чатнап ярылган чагында ярасын ямаучы, яшеллек судына үрләүче яшәү мин, яшәүнең яңасы мин кояш. Төшереп, эчеңдә җан барын исеңә төшереп янучы, яшәү пыску һәм шушу түгел дим, яшәү гөлдерләү һәм очу. Мин тоза, бөртек. Һәм менә бер көнне эзем дә булмаган шикелле бу җирдә җуелыр исемем һәм телем. Җуелыр бөртекләп җыелган сүздә. Гаеп кемдәсең? Синдәме, миндәме, илдәме? Юк. Мин җавап таба алмам. Әй, янам ут булып юк. Яхшырак димим мин үземне. Ни бары эчендә шартлардай зур вулкан йөртүче бөтенләй башкача бер кеше. Әйтерсең мин бүре. Көтүдән аерым йөрүче мин кеше. Гап-гади, тау төсле, ут төсле, җир төсле бер кеше. Яңгыр да, буран да, давыл да, кояш да җанында мин тере бер кеше. Үзендә бер галәм йөртүче, дөньяны ак, кара итүче, мәңгелек яшәеш көтүче һәм яшәп туймыйча китүче бер кеше. Тик кеше. Без кеше. Зур рәхмәт, Мәдинә. Менә шул шигырьне укыган арада мин беләм, сез инде берникадәр чыннан да күңелләрегез белән җибедегез, иредегез. Һәм менә шушы өлештә без бер күнегү эшләп алырга мин сезгә тәкъдим итәм. Бу да булса берникадәр сезнең эчке энергиягызны карар өчен, эчке энергиягызны аңлар өчен. Һәм мин сорар идем, беләсезме, менә мөмкинме сезне егетләр әнә Рания янына утыртырга? Мөмкин микән? Әйе, сезнең исемнәрегез ничек? Ойзат? Денис. Мөмкинме, Денис, сине Рания янына утыруыңны сорарга? Берникадәр.
Юк, сез куркасыз. Раниядан куркасыз. Сез раниядан куркасыз. Рания бик усал. Рания ала ярамый. Беренче көнне үк ярамый, соңыннан күрсәтерсең. Беренче көнне үк әле ярамый. Дуслар, менә хәзерге вакытта әйме бер күнегү сезгә тәкъдим итәм. Шулай утырган килеш кенә күршеләрегез белән кулларыгызны бер-берегезгә бирегез әле. Менә кулларыгызны бер-берегезгә куегыз. Менә шулай. Ике яктан да. Менә шулай кулларыгызны бер-берегезгә кулларыгызны тотыныгыз. Тотыныгыз кулларыгызны. Егетләр белән, кызлар белән, неважно. Мальчик, там девочка, неважно. Все за руки. Менә шушы өлештә күзләрне йомабыз. Йомыгыз күзләрегезне. Закрываем глазки. Все, закрыли глазки. Просто сидим, наслаждаемся, закрыли глазки. Күзләрне йомдык. Һәм дуслар, менә шушы өлештә вдох-выдох, глубокий вдох-выдох, 1, 2, 3. Просто расслабляемся и настраиваемся на упражнения. Әйдәгез, күнегүгә үзебезне көйлибез, сулыйбыз. Обращаем внимание на руку соседа. Күршебезнең кулына игътибар итәбез. Салкын кул булырга мөмкин, җылы кул булырга мөмкин, йомшак кул булырга мөмкин, каты кул булырга мөмкин, юеш булырга мөмкин, коры булырга мөмкин. Тотабыз, күзне ачмыйбыз айзат. Разведкага чыкмыйбыз, закрыли глазки, расслабились. Просто вот анализируем ручку соседа, теплый ли он, да, рука теплая ли, влажная ли, холодная ли. Просто анализируем, какая энергия вам идет Искендер, какая вам энергия идет справа и какая энергия идет слева. Фокус внимания күршегезнең кулында. Тотабыз, уйлыйбыз, сулыйбыз. Тагы бер тапкыр анализируем, какая рука и какая энергия пришла. Теперь обращаем внимание на свою руку. Фокус внимания на свою руку. Үзеңнең кулыңа игътибар. Ильдар прям тырыша фокус внимания, фокусироваться, я прям щурится, фокусируясь даже. Һәм менә шунда свою руку сейчас анализируем. Нинди синең кулың, какая твоя рука? Какую энергию ты несешь? Нинди энергия бирәсең? Кулың салкын булырга мөмкин, җылы булырга мөмкин, коры булырга мөмкин, юеш булырга мөмкин, уже кеше кулы күрше кулын тотып торганнан. Әйме Ранияның бер кулында Ильдар, икенче кулында Денис. И прямо Рания кызды бутерброд тия. Кулны кысып куябыз, рәхмәт әйтәм. Спасибо соседу, прям рәхмәт. Вот, менә шулай. И возвращаемся ко мне. Күзләрне ачабыз, миңа кайтабыз. Менә хәзер сезгә сорау. Әйтегез әле миңа, кем күршесеннән җылы энергия алды? Кто получил энергию вот теплую, такую вот высокие вибрации? Кем алды шундай салкын вибрации, салкын энергия, түбән энергия? Кем алды? Какая энергия пришла справа и слева? Айырма бармы, Ильдар? Русча әйтергә була. Мен белмим, но бар. Әйе, әйт әле миңа. Вот, разные. Ничек син аларны анализлый аласың, нәрсә әйтә аласың ул энергиялар турында? Ну, как будто женская, мужская, так? Ага. Әйдә менә хәзер, да, женская энергия, мужская энергия отличаются. Классно. Әйт әле. Да, нет, классно. Син даже почувствовал, что они разные, төрле икәнен сиздең. Әйт әле миңа, женская энергияны ничек сиздең син һәм ират энергиясын ничек сиздең? Ничек алар айырылалар? Ну, как будто, наверное, более теплая мужская, более такая уравновешенная женская. Хатын кызныкы тынычрак, сүлпәнрәк, әйме? Шундый гармония, тынычлыгында. Иратныкы более живой дип әйтәм инде, әйме? Живая энергия, более шундый жесткая, иде шулай була. Менә хәзер сезгә шундый кызык әйбер. Галимнәр, әйме, инде безнең шундый үткәргәннәр, димәк, ачыш ясаганнар, әйме? Хатын-кыз энергиясын һәм ират энергиясын алар билгеле бер әйтергә кирәк механизмнарда тикшергәннәр, һәм ират энергиясы как кубик. Ират энергиясы как кубик. Әйме куб. А женская энергия вот сфера. Менә шулай дип әйтәйгәндә. Женская энергия вот энергия же она вот ходит, гуляет, әйме. Хатын-кызның энергиясы сфера, круглая, әйме. Ират энергиясы куб.
Вот поэтому иратлар алар немножко так остро реагируют, имя зряк шундай теге берникадәр агрессивная энергия. Хатын-кыз все разглаживает. Рания, аңла, хатын-кыз анда женская мягкая энергия, ол разглаживает все углы, понимаешь? Ол иратларга можно. Шыннан да ират энергиясы белән хатын-кыз энергиясы аерыла. Һәм сез әйттегез, мин сездән сорау биргәчтә нәйме, кемнәр югары энергия сизде дип әйттем мин, һәм кем түбән энергия сизде дип әйттем. Сез инде шулай кул күтәрдегез. Димәк, бар югары энергия, бар түбән энергия. Һәм югары энергия белән, когда высокие вибрации, кеше хыялларына тизрәк ирешә. Ничек менә шушы югары вибрацияләргә барыргасың, без бүген сезнең белән шул турыда сөйләшәбез дә инде. Әйтегез әле миңа. Сез беләсез, бар позитив, бар негатив. Менә шушы безнең залыбызда утырган егетләр һәм кызлардан кем үзен һәр вакыт позитив уйлый дип саный? Позитивный человек уйлый и живет. Ничек соң уйлый булгач. Рания, мин беренче тапкыр күрәм андый кешене. Ул значит не истинно свою жизнь проживает, аңлайсызмы? Ихлас яшәми үз тормышын. Әйе, уйлый позитивно дип, но негативно яши. Шулаймы не получается? Наоборот, можно. Ничек негативно уйларга, позитивно яшәргә? А позитивно күчерергә. Менә хәзер шул турыда сөйләшәбез. Әйтегез әле, сезнең арада кем үзен позитив уйлый торган кеше дип саный? Бармы шундай? Позитивный человек. Позитив уйлаучылар әйме, негатив уйлаучыларга караганда барыбер күбрәк. Илдар, әйт әле, нишләп син үзеңне негатив уйлаучы дип саныйсың? Нинди вакытта менә син миңа әйт әле, негатив уйлау кайсы вакытта күренә синең? Нәрсә ул синең өчен негатив уйлар? Әйе, но син үзең позитивный человек, үзеңне шулай дип атай аласыңмы? Әйе. Очень. Син аны беләсең? Син аны әз генә беләсең. Ничә сәгать беләсең әле? 1 сәгать. 3-4 тапкыр күрдең аны. Әйе, шул вакытта син аның позитив икәнен аңладың. Яхшы. Әйтегез әле миңа, менә позитив димәк, әйме, бар негатив. Сез һәр вакыт менә мин позитив дип әйттегез бит әле, кемнәр кул күтәрде, кемнәр позитив. Сезнең бер кайчан да негативка киткәнегез юкмы? Постоянно. Син постоянно негативка китәсең. Алла рәхмәт. Рәния, син үзеңне позитив кеше дип кул күтәрдең бит. Негативка китәсең. Бывает шунда. Әйт әле миңа, син негатив уйлар белән ничек көрәшәсең? Давно нет. Нәрсә синең кәефеңне бүтә? Аралашу. Аралашу. Менә хәзер позитив уйлар дигәндә, әйме, просто мин сезгә әйткәч кенә сезнең күңелдә нәрсә уяна? Позитив уйлар, позитив яшәү, аралашу. Нәрсәләр уяна? Менә сезнең күңел кичерешләрегез нинди була? Сезгә ничек күңел хәләтегез? Ул вакытта. Кино, хорошая музыка. Күтәренке кәеф була сездән. Әйе, яхшы. Менә хәзер шундай Аида бүлеш әле минем белән. Син кайчан синең күтәренке була кәефең? Когда поднимается? Әйе, настроение. Яхшы. Да, для меня тоже один из инструментов. Әйе, кәефне күтәрә торган. Хорошее кино тагын. Общение с интересными людьми. Яхшы. Искәндәр, әйт әле миңа, что тебе поднимает настроение? Сон. Олан рәхмәт. Сон тагын. Тагын. Давайте. Бүтәннәр дә кушылса ярый. Сезнең кәефегезне нәрсә? Карточку денежных средств. Акча сезнең кәефне күтәрә. Әйе, акча күтәрә. Яхшы. Тагын. Кому как? Кемнең кәефе? Хәзерге вакытта салып киткән нәрсә ул материаль. Әйе. Тагын нәрсәләр күтәрәсең? Сәяхәт итү. Спорт. Тагын. Достижения. Әлбәттә, нәтиҗәләребез. Тагын нәрсә кәефне күтәрә? Айзат, нәрсә күтәрә синең кәефеңне? Күтәрәсез. Алла рәхмәт. Мин күтәрәм икән кәефен. Бик шат, Айзат, рәхмәт. Тагын. Просто һавада йөрү генә. Путешествие, сәяхәт. Илдар. Нәрсә күтәрә кәефеңне? Отпуск поднимает настроение. Менә син бүген монда килдең, синең кәефең күтәренкеме? Нәрсәдән күтәрелде соң синең кәефең? Ранияны күргәннәнме?
Әйе, демәк, танышларыңа күрсәң кәйфең күтәрелә. Илдар, синең артыңда нинди егет утыра? Исеме ничек аның? Салават. Синең кәйфең нәрсә күтәрә? Машина. Әйе, достижение дигән сүз ул димәк максатыңа ирешү. Максатыңа ирешү синең кәйфең күтәрә. Синең яныңда егетнең исеме ничек? Наил. Әйт әле миңа, синең кәйфеңне нәрсә күтәрә? Общение с друзьями, хорошая компания. Әйе. Выполнение поставленных задач. Ага. Менә хәзер мин сезгә әйме, төп дип әйтәм инде, 4 моментны әйтәм, кешенең кәйфен күтәрә торган. Ул да булса, беренчесе акча. Әйе, акча. Менә акча энергиясе шундый көчле әйбер әйме. Да, энергия денег самая, наверное, большая, ну, сильная энергия, так скажем, әйме. Аны галимнәр инде шулай билгеләделәр, ученые установили, что энергия денег, эгрегор, самый вот, высочайший, так скажем. Беренчесе демәк акча энергияны күтәрә. Икенчесе мәхәббәт энергияны күтәрә. То есть за деньги можно любить? Алла сакласын, астагфирулла. Ну, әйе, төрлечә. Одну песню даже есть, одна, что за деньги можно любить. Ну, наверное, бар инде разные люди, Денис, шунчалап. Так, беренче демәк акча, икенчесе мәхәббәт, өченчесе признание, тану. Вот признание, это же вот достижение тоже признание, әйме. Син, например, эшләдең, так скажем, Салават. Салават бит әле, әйме. Салават, сез кем булып эшлисез? Геолог. Геолог. Сезнең нинди хезмәт башкарасыз? Нәрсә эшлисез? Например, сез әйдә инженер ди, әйме? Һәм сезнең эше, я права? Горный инженер. Сезне әйме, җитәкчегез күреп алды да, Салават. Сез икенче айдан, әйме, главный инженер буласыз. Так скажем, признали, сезнең и достижение, и признание, сезне күтәрдеме энергиягызны? Күтәрде. Демәк, акча, мәхәббәт, признание, һәм вот четвертое это окружение. Сезнең аралашкан кешеләрегез, сөйләшкән кешеләрегез, әйме, окружение бит әле ул синең тормыш иптәшең дә булырга мөмкин хәтта. Ул сезнең мәхәббәт кенә түгел, әйме, сезнең тирәлегегездә дусларыгыз, әти-әниләрегез, туганнарыгыз, ул сезгә шулай ук энергия бирә. Демәк, 4 чыганагы бар төп: мәхәббәт, акча, признание и окружение. Менә шу 4 чыганак сезгә чын мәгънәсендә энергия бирә торган. Мин сезне хәзер басуыгызны сорар идем. Басыгыз әле. Басыгыз. Әйе, басасыз. Чыгасыз урындыктардан чыгасыз, менә шулай чыгып басасыз. Кстати, пожалуйста, друг другу, менә булай, парами вот так вот. Смотрим в глаза друг друга и анализируем, какие же глаза на вас смотрят. Какие глаза напротив? Добрые, злые, грустные, веселые. Анализируем, смотрим и анализируем. Долго-долго нужно смотреть. Прямо вглубь. Вот у Дениса прямо чистые, открытые, такие, и немножко с хитрецом таким. Эзрак лиса. Да, есть такой момент. Хазер, слушайте меня. Сейчас один из участников делает шаг направо и меняется партнерами. Меняйтесь партнерами. Смотрим в глаза и опять же анализируем, какие глаза напротив. Добрые, открытые, вдумчивые, злые, усталые, веселые. Вдумчивые тагын. Добрые. Песинең күзләре кебек матур песи. Әйтәм бит ул хитрецом немножко. Рания, нинди күзләр? Уставшие. Син нәрсә күрәсең, Айзат? Веселые, открытые, әйме. Илдар. Наилнең күзләре нинди? Хитрые. Тагын анда кызлар, Аида, нинди күзләр күрәсең? Добрые. Менә ул матур кызның исеме ничек? Уставшие, открытые, Искәндәр. Какие глаза напротив? Бесстыжие. Еще раз меняемся партнерами. Меняемся. Анализируем. Хәзер менә мин сезгә, я предлагаю вам 4 варианта. Смотрим в глаза. И теперь будет ваш выбор. Первый. Вы просто отвернетесь от человека, потому что вам не понравился взгляд. Второе. Вы будете просто стоять и смотреть. Күзләренә карап торасыз. Третий вариант. Вы пожмете руку
вам приятен человек, пожмете руку. И четвертый вариант, вы обнимете человека, настолько он вам, как сказать, понравился взглядом. Понимаете? Слушай меня. Когда я говорю вам, скажу вам слово «выбор», вам нужно будет сделать выбор. Значит, смотрим в глаза и думаем, что, какое действие я сейчас совершу. Первое, значит, отворачиваемся нам, потому что не понравился взгляд. Второе, просто буду стоять и смотреть. Третье, пожму руку. И четвертое, обниму. Делаем выбор. Третий или четвертый, я думал, тоже. Класс.